Сәлем достар, сіз Шаян ТВ-ның ең музыкаль тапшыруларының бірісін тыйма тапшыруын қарайсыз. Тапшыруыбызда жеңу үшін яқшы кайф, музыкаль эрудиция һәм әлбәттә тыймәгә тиз басу керек. Безнең тапшыруда әлбәттә командалар бар. Әйдәгез, алар белән дә танышып алыйк. Ул Төркия сериалларында төшәр өчен дөньяга килгәндер, ләкин ул Актанышта туа. Ләкин шуңа да карамастан, ул үзенең җырларында мама турым дип җырлаганнан соң инде бөтен хатын-кызларның башлары әйләнеп китәдер. Һич шиксез Татарстан Республикасының атказанган артисты Артур Исламов бүген бездә кунакта. Аның янәшәсендә шулай ук Шаян ТВ-ның асыл кызларының берсе дип бер дә курыкмыйча әйтә алам. Сәләм фестиваленең җиңүчесе Әминә Әхмәтҗанова. Зыялык, шибәрлек, ғырурлык, моң. Моның бөтенесе аңа җыелгандыр. Аның урыны Вена, Париж, Мәскәү сәхнәләрендә һәм шуннан да ул күбесендә аларның җырлады да. Ләкин инде без аңа үзенең әлеге сәләтен шулай ук татар тамашачысына бүләк иткән өчен дә бик рәхмәтлебез. Эльза Заяри бүген бездә кунакта һәм инде аңа ярдәмгә Шаян ТВ-ның алып баручысы Әнвәр Хәйретдинов. Афарин. Инде хөрмәтле дусларыбыз, безнең тапшыруыбыз, ярышыбыз башланып китә. Тыйма тапшыруының беренче туры. Командаларыбызга халыкның нәрсә әйткәненә карап җырны аңларга тиеш булачак. Без ул халыкның нәрсә әйткәнен реаль комментарийлардан җыйдык. Без аны сезгә укыйбыз һәм инде 3 комментарий алдык. Бар тик беренче комментарийдан җырны беләсез икән. 3 балл сезнең исәпкә, икенче комментарийдан беләсез икән 2 балл һәм өченче комментарийны бик җиңел инде анысыннан белү ачсак 1 балл булачак. 1000 раз посмотрела этот клип и каждый раз реву. Сколько жизней поломала война отечественная. Это видео разрывает душу. Спасибо, Филюс, тебе за твой талант. Соғыш турында... Мен білем. Бас. Әйе? Филюс Кахиров, Киек қазлар. Киек қазлар. Киек қаз. Соғыш турында Юғары, юғары. Шул ма? Мен қалса сіз Филюс есімен кетерге тиіш түгілейсіз. Филюс... Әтірге тиіш түгілі, Ұшқына кеткен болады. Сен бит Шаян ТВ-да эшлейсің, сен білерге тиеш. Вайна турында... Мен бит инде беләм, Әнвәрнең бары бір... Ләкин ул Филюс түгел, Филюстің вайна турында... Ул Филюс. Ләкин инде, нәрсәле, мен бит инде белдем, Әнвәрнең Киек қаз юлларынан кала, Филюсның репертуарынан башка җыр белмәячәген. Мен курыкмыйча Филюс дип әйттем. Жауап булмаса икенче комментарийны ачалабыз. Бу Филюс, икенче комментарийны ачабыз. Ләкин монда бит әле җырны аңларга кирәк. Душевная песня на слова Роберта Миңнуллина. В исполнении аңладыгыз инде кем икән? Супер спасибо вам, низкий поклон. Вам, мои любимые земляки, желаем вам творческих успехов и всех благ. Будьте счастливы, город Казань. Бәлки бірінде вариантлар бардыр. Сугыш турында. Соғыш турында... Клип, жыр, бик мотор. Роберт Миңнуллин сүзләренә язылган. Филюстің соғыш турында бізге сәмістері түгіл бейдім. Ансы менім жыр. Ансы түгел. Бізде тағы бір комментарий. Юққа түгелдер. Бу дөньяга біз келген біз икән, юққа түгел. Мен аны ойладым, шуның сүзлері Роберттің сүзлері мысалы. Вариантыңыз аңлашылды, башка вариантлар болмаса, Юққа түгел. біз үшінші композицияны, үшінші комментарийны ачалабыз. Ашык әле. Чөнки бу түгел әле. Әйдәгез үшінші комментарийга күз салыйк. Башкирский самородок Хайдар Бигичевка тарта, а песню у Салавата украли деген. Салқын шай. Так, Филюс салқын шайны. Хәр, все. Хәзір айтам. Хайдар Бигичев Аңладым. әлеге жырына бик матур. Башкарган деген мәгънәдәдер инде ул аңламыйча. Башкортстаннан үзе тумышы белән Филюс инде аңладык. Білем нинди жыр екен, Хайскә генә шай. Мен де білейді мен. Әле, әйтергә мөмкин әле беркем. Мен білмеймін. Ұмтып жібердім мен. Ынтып җибәрдең. Илгиза мен жыры. Әле соң түгел әйтергә. Илгиза Киров жыры, минем сүзләре ул.
Соңдыр шул соңдыр, Язмышлар шулдыр, ялгышлар шулдыр. Болды. Димәк, жауап кабул ителде. Üçüncü комментарийден кабул ителде. Һәм инде игътибар, дөрес җавап экранда. Беренче биремдәге актерлар шәп уйный инде. Исәп 1-0 Артур Әминә АЭ командасы алга чыга. Димәк, игътибар белән икенче композицияга, икенче комментарийларга күз салабыз. Аңлашылдыбы, кызык бу. Игътибар экранга. Белгәндә кызык бул. Создателем клипа «Зачет» за использование образа средневековой дамы. Не смогу сейчас вспомнить название картины и имя художника, но ассоциация стопроцентная. Браво. В принципе, Әйтсәз дә булай дисең. Антон. могла бы, нахватно пропеть эту песню исключительно в этом образе. В этом волшебном, строгом средневековом платье и накидке, практически неподвижно сидя на стуле. Этого было бы вполне достаточно. Красота, необычный, завораживающий исторический образ, плюс нежная песня. Глаз от девушки не оторвать, и ничего в клипе больше не нужно. Бу хатын кыз икәнен аңладык инде. Ниндидер Менің көз алдына Эльза Заире гына килеп баса. башкача булырга Башкача булырга мөмкин түгел. Ошалабыз башка комментарийлар. Ошалабыз. Очень красивая музыка. Слова, к сожалению, пока не понимаю. Фильм смотрел. А вот песню эту не помню. Какая высокая культура исполнения. Сразу видно, что не колхоз. Жерчесі түгел инде. Мин Бас. Мында кино деген сөзде бар. сериал? Бәлки сериалдар. Сериал. Айва, бола, может быть, Зулейха открывает глаза. Мин уйладым, бу Эльмира Калимуллина. Или Эльмира Калимуллина, или Дина Гарипова. Берсен сайларга керектер инде. Эльмира Калимуллина. Эльмира Калимуль әҗер. Әҗәр, Әмет Йылдызы. Үміт Йылдыз oldu жерде. Ничегрәк әле? Йылдызлар келе. Ул безнең тапшыру турында. Йылдызлар килә, Йылдызлар китә. Без генә алында калабыз. Димәк, Болытлар келе, Боллар болытлар китә. Үміт Йылдызы. китә. Ринат Харисның сүзләре, Эльмир Низамовның музыкасы. Өченче комментарий, без җавабыгызны аңладык, кайбыз аны санадык. Өченче комментарийны кызык ишеңне. Вы просто супер, превосходно. Слежу за вашим творчеством уже не первый год. То, что вы сделали с Пелагеей на голосе, стало признанным во многих странах мира по количеству просмотров. Но мне нравится и национальное звучание. Там сам женат на татарке уже больше 15 лет. Песенное звучание татарского языка очень люблю. Спасибо, что вы есть. Маны инде Эльмира Калимуллинаның ире язган дип аңлыйм. Женя абый, без сезне яратабыз. Юзер WD9R6 Ир9. Менә, димәк, дуслар, дөрес җавапны карый алабыз һәм әлеге клипны. Средневековый образный формат табылмадым бугай. Плюс. Ярар, бу минем. Менде. Бар инде ул, бар. Бардыр инде. Кемдер күргән бит инде. Дамы, сидящие на стуле. Менә шуйдыр инде. Әйт инде, әйт. Тагын бер җыр калды, тагын бер җыр калды, тагын бер. 2-0, 2-0. Вот. Гаиләдә кем баш икәнен аңлашыла башлады бугай инде. Просто телевизор карамыйм. Клиплар карамыйм. Клиплар.
Мен бары тек эшлим. Мен сахнада гына. Менә инде әйдәгез, менә монысы Мен бирәк. клипта төшәм деген. Мында бу вакытта менә бу борынгы дип инде. Элеккерәк клип, ретро җырларның берсе. Монда инде бу клипларны, бу җырларны ишетми мөмкин түгел, хәтта бала чакта да каядыр ничектер без аны күргәнбездер. Татарское диско. Вот это да, в стиле дискотеки 90-х. Первый раз слышу, но красиво же поет Йок Макарек. Бу безнең Элекеге клипме или 90-члы стильләрдән эшләнгән? Эшләнгән хәзерге вакыт современный, клипы? наверное, современный. Или Сергей Борщков. икенче комментарийны ачсак, минемчә без аны инде якынрак беләчәкбез. Әйе. Икенче комментарийны ачтык, әйе. Минем яраткан җырчыларның яшь, шибәр, ябык чаклар. Әстәгъфирулла. Яратып караем. Хәзер дә аларны ширәк яратамдыр инде. Там же и Резида Шарафиева. И место, где снимали Субуенда, Ущак Яна. Асаф Балиев такой стеснительный. Моя Абика знала его. Зайнаб вообще еще девчонка. И Василия Фаттахова. Мужчины-перцы, самое криминальное время Татарстана. 100% білем. Ай. Ильсия Бедридинова, Досрочный Юригина. ответ. А? Юригина, Ильсия Бедридинова. Юрий генә. Қойда анда кемнің ябық шақларысың? досрочный ответ был алмады. Әйе. Венера Ганиева, наверное, да, мне кажется. Әжірі? Жырын. Хәзер. Су бойында ошақлана. Той күлмәге. Той күлмәге киген қыздан. Әйе. Көнләшіп ләуләрлік. Жауап қабыл. Шақ янында. Дұрыс жауап. Біз қызық үшін біз қызық үшін бізде бит қызық. Венера Ганиева. Да, много хитов тогда было. Тогда на свадьбах играла везде эта музыка. Бу минем балаша 1991 ел иң мотор жыр. Ретро-клип бойы. Әйе, мында менә Зайнаб, Осаф, Венера Ганиева. шул, әйе, менә 91 ел күз алдыгызга китерегез. Мында әле Әнвәрнең әти-әнисе бер-берсен белми дә иде бу вакытларда. Вижу. Әйдәгез, дөрес җавапны игътибар белән карыйбыз. Рәхмәт сезгә, Венера ханым. Зур сәламнар сезгә. Зур сәламнар сезгә. Бик матур җыр бу. Исәп эшкә 2 һәм инде без дәвам итәбез, икенче турга күчәбез. Рэп тур. Яки инде кем турында җырлыйм. Хәзер мин сезгә бер мәшһүр шәхес турында җырлаячакмын. Аны мин үзем яздым. Һәм инде сезгә әлеге шәхесне бары тик аңларга белергә кирәк булачак. Тәгаен инандым дигәндә темага басып җавап бирергә һәм мине туктатырга мөмкин. Киттек. Зажимай, хорошие. Әзерек арттырсак булыр мөгаен. Сен оқыйсың. Бу егетнең исеме Нур сүзенең күплек саны. Сәхнәдән нурлар чәчкәндә син туктатып кара аны. Стас Михайлов бездә дә бар, безгә шулай күренә. Әйе. Анвар Нургалиев. Шундай тиз. Нур. Башка вариант юк. Әнвәр Нур. Нур, әйе, Нур Ганиев. Мин инде Әнвәр белер дип уйлаган идем. Ул бит Әнвәр. Димәк, җавап кабул ителде һәм дөрес җавап әлбәттә Әнвәр. Әйтегез инде. Әнвәр. Монда Нургалиев. Әнвәр Нургалиев. Без инде монда каршыдагы экранга өйрәнеп җиткән идек. Әнвәр Нургалиев, афәрин, 1-0 сезгә. 1-0 сезгә. Димәк, икенче бирем. Җырлыйбыз, киттек. Гыйнвар ахырында бер матур кыз туа. Рамил абый, Лилия апа аңарга бик шатлана. Белмәгәннәрдер алар шул химиклар шәһәрендә. Ул кыз әле балкыячак бик зур сәхнәләрдә.
Кешкенәдән аңарга җырлау сәләте инде. Бүген ул иле безнең көмеш тавышы инде. Бер зур проект, бөек проект, гомер юлын үзгәртеп. Эльмира Калимуллина. Эльмира Калимуллина Ул бит түбән безнең татар кызыбызны Бордоньяга күрсәтте. Операларны да җырлый, эстрадада күренә. Аңа охшаучылар бик күп, ләкин үзе бер генә. Җавапка бул, хәзер инде дөрес җавап. Игътибар экранда Эльмира Рамил кызы Калимуллина, Фәрид 2-0. 2-0. Давам итәбез. Әнвәр, синең яраткан җырчың турында. Ярар. Киттек. Давай, внимательно. Сразу басып қойын далайсың. Әйдә біздің білен бірге. Озан 2024. Гаиләләре бик моңладыр, әтисеннән киләдер. Бу моңлы егетне һәрбер татар беләдер. Үзе балта чакларыннан тирә-ягы корылман. Ул кечкенә чактан инде бик моңлы егет булган. Җырлый халык җырларында. Нурминский. Альберт Нурминский. Балташ сүзен ишеткәч. Иң моңлы җырчы татарның Альберт Нурминский. Юк, һәркемгә Һәркемнең үз моңы. Үз моңы. Әйе, без тагын бер тапкыр укып карыйк. Бу ул түгел, әзгенә укып. Әйдәгез. Гаиләләре бик моңландыр, әтисеннән киләдер. Бу моңлы егетне дә һәрбер татар беләдер. Үзе балта чакларыннан тирә-ягы карурман. Ул кечкенә чактан инде бик моңлы егет булган. Җырлый халык җырларында шул ук алмагачларны. Бу җырларында бик мәшһүр, һәркем белә аларны. Мин уйлыйм, бу Раяз Менікі басым. Сіз басым. Әйе, бездә шулайрак шул. Әгәр дә алар кем беренче баса инде, мәксез күпме генә. Мин уйлыйм, бу Раяз абый Фасива. Менә син уйлыйсың һәм бу искиткеч. Аеруча дөрес уйлавы бу инде нур өстенә нур. Һәм бу дөрес җавап экранда Раяз Фасихов. Раяз Фасихов 3-0, җәмәгать 3-0. Нәрсәдер үзгәртергә кирәк. Әйдәгез сезгә. Сезгә карап укыйм. Табиибіз бұл жеріне өтіліпті. Қоша баштырайық. Өзәлі күш береміз. Әйдә, бірішме. Бunda қоя баштасақ та ердек. Әйдә, біздің білен бірге. Наил кызы диләр сары тау якларыннан, ләкин аны барыбер башкала чакырган. Дөресрәге аны сәнгать юлы йөрткән. Казан каласы аны бик күптәннән көткән. Милли киемнәре белән сәхнәләрдә әйләнә. Калфакларының саны түгел берәү генә. Күптән түгел әле халык артисты булды. Үзе әйтүенчә, ул сәхнәдә калды. Бер нотаны ала. Сия Бедриддинова. Жоқ енді. Бер нотаны ала. Давай, мен әйдә. Башкаларга үрнәк. Мондый бар нотаны, мондый җырчылар сәхнәдә күбрәк кирәк. Давай, кем? Ләкин сирәк алай җырлый алучы, бары сәләт белән генә юллар ярып баручы. Әлін Шәрипжанова. Алим Шәрипжанова. Һәм бу дөрес җавап, җәмәгать, чынында Алимә. Наил кызы Шәрипжанова. Сарытау дегәштән соң безнең Нишләп 4-0, җәмәгать? Белмим, нишләп бергә, Білмейбіз шуны. нишләп Бір неше тіпті бұл. Бірден сәшәт. Әйдәгез, монсы инде. Монсы инде, хәзер точно. Монсы точно инде сезнеке, әйдәгез. Киттек! Бу егетне белмәүчеләр милләтемдә юктыр ул. Былай җитди күренсә дә тормышта бик шуктыр ул. Бик күп еллар буе үзенең дәрәҗәсен төшерми. Ходай аңа сәләт биргән, шул сәләтен яшерми. Фамилиясе үзенең бар нәрсәне белә торган, прическасы һәм стиле еллар буе тора торган. Казанда артист күп дипмесең, ул һаман да Уфада. Аның тавышын танырсың, кара зинһар бутама. Әнвәр булды инде. Айдар Галимов. Айдар Галимов болсын, яра. Тәкін болсын фадамыз. Фамилиясы үзенең бар нәрсәне белә торган. Галим бит. Галим битінде, Галимов. Димәк, 5-0 җәмәгать. Айдар Галимов, Артур Исламов, Әминә. Өченче турда хәтта 5 балл җыярга мөмкин.
Ватык караоке деп атала. Менә без караокені күпме түзәтергә тырышсак та түзәтә алмадык. Инде сезгә эш калды. Хәзер экранда барлыкка киләчәк безнең җыр сүзләре, һәм инде музыка уйнаячак. Сезгә экранга карап җырларга мөмкин, ләкин инде кайсыдыр вакытларда күп нокталар барлыкка киләчәк. Шул бушлыкларны сез инде үзегезнең сүзләрегез белән тутырырга тиеш буласыз. Без сезгә бик матур җыр әзерләдек. Мәхәббәт иле дип атала ул. Мәхәббәт ире түгел, мәхәббәт иле. Мәхәббәт иле ишкән бар мин ул җырны. Матур җыр бит әйме. Иң яраткан җырларның берсе. Мин дә һичшиксез без аны Яраткан җырчыларның берсе мин. Эльза, сез булышмагыз инде зинһар. Монда әлеге алар. Башласак була. Зәңгәр күктән ұшар хыял булып, бер сағыну булып жаннарда. Менә булды. Яшисең син, туган илем минем, балкыр кояш булып таңнарда. Икенчесе дә булды. Идел түгел Урладык. нанып, тәрәзләрдән багам. Шундый сибек бакал җырлар. Аны әйтергә мөмкин. Якын син калам, тыяр тыймас, бүтән бер хис булып, шаулый урам яздан хәтер калган. Идел түгел, хисләр ташый әле, сокланам да Кушылсагыз була. ыртын калам. Мен ялгызлар, синдә сөйер тапкан, син мәхәббәт иле башкалар. Әфәрин, әфәрин, әфәрин. Калган икән, калган. Артур. Исламов. Димәк, Подстава булды, подстава. Нишләп булды? Бик җиңел бит бу бу. бит сезнең җыр. Бу сыңгауга җиңел бит инде. Сезнең җырны аңа. Конечно. Ул сезнең бөтен җырларыгызны беләме? Яра, бит барсын әйтмәyin. Бәлки ул сезне яратадыр. Менә хәзер тикшереп карыйбыз. Менә ул сезнең җырыгызны белә, ә сез аның җырларын Миңа беләсез. бер Анвар Нургалиевның җырын бирәләр. Яра, логично бит. Мин сине җырлаш, ха, минем җырны җырлайсың була. Нәкъ менә Әнвәр Исламовны бирәбез сезгә. Димәк, ихтибар экранга сезнең чират. Давай, погнали. Киттек. Сезгә ярамый. Күзләрне таратам, офыкка кызарып таңатам. Йоклама татарым, сагына ватаным. Берәү алды. Без монда шик түгел бу җирдә, торып шик йокыдан тырайда. Чакыра безнең татарым тырайда. Ярсу йөрәк безнең тәндә, шиксез куәт безнең җанда. Тарихага безнең канда, татарымга алга. О йөрәк безнең тәндә. Лирический жыр. Лирический. Лирический җыр. Лирик варианты, лирик татар. Килеп чыкты, мондай лирика татарга. Без шок катып дөресен әйткәндә, сез бер-берегезнең иҗатын шулай бүлүгезгә, сездә дә 5 балл, сездә дә 5 балл әлеге турда. Инде кем җиңүче икәне аңлашылган булса да, ләкин без интриганы ахырга хәлле тотабыз. Димәк, дуслар, безнең инде тапшырыбыз ахырына якынлашты. Тапшырыбызның ахырында гадәттә җиңүчеләрне билгелибез һәм 7-гә 13 белән безнең Артур Исламов, Әминә Әхмәтҗанова командасы җиңү яулады.
Әфәрин сезгә. Без сезнең белән сау булашабыз, киләсе очрашуларга кадәр дип теләп калабыз. Сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз. Сау булыгыз.